1941 елның 22 июнь ертесі. Искиткіш мотор, көк езі ап-аяз. Менә шундый мотор көк езін, кинәт самолетлар гүрелтісі, шартлаулар, янгын түтіні каплап ала. Бу көнне фашистлар Германиясы хыянәтчел төстә һөҗүм итеп, илдә бөек ватан сугышы башлана. Кешелек дөньясына кайгы хәсрәт китергән бөек ватан сугышы тәмамлануга 7 елдан артык вакыт узса да, сугыш дип әйтүгә күз алдына җимерелгән йортлар, актарылып беткән болыннар, ятим балалар килеп баса. Әйе, рәхимсез сугыш илебез халкына әйтеп бетергесез кайгы хәсрәт китерә. Япь-яшь егетләр, кызлар туган җирләрен саклау өчен фронтка китәләр. Тылда калганнар да солдатлар өчен җылы йокбашлар, бияләйләр бәйлиләр. Җиңү өчен дип бар тырышлыкларын куялар. Сугыш бик күп гаиләләргә кайгы, ачы күз яшьләре китерә. Я ире, я уллары, я әтиләре ватан өчен яу кырларында мәңгегә ятып кала. Бер кайтмасак, бер кайтырбыз дип китсәләр дә, ватандашларыбыз туган туфрагын күрү бәхетенә ирешә алмады. Алар еракта мәңгелек йокыга талдылар. Туган җирләре өчен башларын салган бу батырларны онытырга безнең хакыбыз юк. Алар безнең белән, безнең арада. Ил азатлыгы өчен изге сугышта һәлак булучыларның исемнәрен мәңгеләштерү эше бүген дә дәвам итә. Бу эштә һәркем үзеннән өлеш кертергә тиеш. Бүгенге тыныч тормышта яшәүебез өчен без аларга бурычлы. Өлкән буынның сугыш һәм сугыштан соңгы героик тормышы безнең өчен һәрчак үрнәк. Сугышның утлы мәхшәре безнең Баландыш халкында читләтеп узмаган. Бу сугышта безнең авылдан да 138 кеше катнашкан. Шуның 48-е яу кырында башын салган. Хәзер мин сезне сугыш ветераннарының берсе Хайретдинов Борхан Шәмсетдин улы белән таныштырам. Ул иң авыр елларда ил язмышын үз язмышы итеп иңнәренә күтәргән. 1942 елны кулына корал алып, ил азатлыгы өчен көрәшкә киткән хөрмәтле ветераныбыз. Борхан бабай 1918 елның 12 февралендә Баландыш авылында туа. 1926 елда укырга керә. 4 ел белем ала. Ләкин тормышлары авыр булу сәбәпле колхозга эшкә йөри башлый. 1936 елга кадәр колхозда эшли. 1937 елга каршы ялланып Донбасска китә. Анда 6 ай эшли дә тагын туган авылына кайта. 1937 елның май айында Кузбасска китә. Кузбасста 1 ел эшләгәч, янәдән Донбасска китә. Шулай итеп, 1941 елга чаклы Донбасста шахтер булып, 1941 елның ноябрендә авылга кайтып, 1 айда 6 көн тимерче булып эшли. 1942 елга каршы сугышка алына. 207 артиллерия полкында хезмәт итә. Шулай ук Смоленск, Орел, Минск, Кёнсберг шәһәрләрен Белоруссияны дошманнардан азат итүдә катнаша. Ул җиңү көнен Польша җирендә каршылый. 1946 елда авылга кайта. Бөтен Россия, Европа буйлап Берлинга кадәр күпме юллар, күпме илчекләр узган. Берлинга кадәр барып җитү бәхетенә ирешергә насыйп булды миңа. Бик күп күрдем. Үлем дәһшәтен, дусларымны югалтуны, яралы да булдым. Сугышның һәрбер көне бер гасырга тора иде дип әйтә торган булган Борхан бабай. Катюша снарядлары тавышы килә башлагач, колак чыңлаганына түзеп булмый башлый. Куркудан я чүгәләп куясың, я тәгәрәп җиргә сеңәсең. Һәрбер пуля, снаряд сиңа гына төбәп килгән сыман. Сугышта син боерыкны үтәргә тиеш.
Яңадан күтәреләсең дә, яңадан алга. Бу курку хисе, Катюша снарядларының тавышы сугыштан соң да төшләремә кереп йөдәтте. Сазлыклы урыннарда фашист илбасарларын тармар итүләр, җиңүне якынайту өчен җил-давыллы яңгырда, карлы буранда, шыдап булмаслык эсседә, көнне төнгә ялгап алга барулар берсе дә эссез узмый. Һәр солдатның күңелен, тәнен камчылый. Мәңге җуелмаслык булып йөрәкләргә кереп ялый. Дәһшәтле сугыш салган яраларны давалау чарасын табуы гына ой-хай авыр дип сөйли торган булган Борһан бабай. Борһан бабайның сугыш чоры истәлеге хатирәләре тулы йөрәге һәм бер кочак медальләре саклый. Польшаны, Белоруссияны дошманнардан азат итүдә катнашканы өчен, батырлык өчен, Германияны җиңгән өчен медальләре, Кызыл Йолдыз ордены, мактау кагазлары белән бүләкләнә. Бөек Ватан сугышының дәһшәтле һәм фаҗигале көннәре елдан-ел ераклаша бара. Ләкин халкыбыз кичергән ул кайгы-хәсрәтләр һич кайчан онытылмас. Бөек Ватан сугышы тәмамланганга никадәр вакыт үтсә дә, аның хатирәләре күңелләргә тирән сеңеп калган. Язлар җитү белән җиңү бәйрәмен билгеләп үткәндә, бу вакыйгалар кабат искә төшә. Тиздән Бөек Җиңү көне. Аның быел 77 еллыгын бәйрәм итәбез. Совет солдаты бирешмәде. Туган ил халкына, аның бердәм халкы, туганнары, дуслары, сабый чаклары куркыныч сугыш елларына туры килгән газиз балалар хакына, алар барлык авырлыкларга да түзде һәм җиңде. Аларга дан һәм шын күңелдән рәхмәтлебез. Безнең буынны саклап калган кешеләрнең батырлыгы бер кайчан да онытылмас. Күкрәкләренә орден, медальләр таккан шал чәчле ветераннарны күргәч, безгә тыныч тормыш бүләк иткән өчен рәхмәт хисе уяна. Шал чәчләреннән сыйписы, дөньядагы иң матур сүзләр белән юатасы, мең рәхмәт әйтәсе килә аларга. Дөньяда яшәүче барлык кешенең бер теләге бар. Туган илдә тынычлык булсын. Аларга мәңгелек дан һәм мәңгелек хөрмәт. Ә безнең бурычыбыз ул еллардагы халыкның батырлыгын үзебездә онытмыйча, бездән соң килгән буыннарга тапшыру.